Безнең төшерү төркемебез бүген Шулпан авылында. Хәзергесе вакытта без авылның нәкъ менә күңелле мизгелләренең шаһитем. Авыл халкы көтү каршы алырга әзерләнә. Бу инде авылның тагын бер матур бизәге. Әгәр дә мал-туарны күпләп асрый икән халык, бу инде димәк халыкның мул бай яшәү турында сөйли. Бирегә килүебезнең сәбәбе бүген биредә авыл көне. Мәктәп янында авыл уртасында салынган паркта үткәреләчәк ул. Авыл халкы шунда ашыга да инде. Күпләп машиналар кайта, авылдашлар очраша, кунаклар биргә килә. Һәм инде ничек үтәр ул? Һәм инде аның үткәрүчесе кем? Парктан нинди матур, күңелле мизгелләр чагылачак? Шулар хакында тагын да матур итеп сөйләрбез. Авыл уртасында бәйрәм гөрли, Шулпан авылының тирә-як салалардан үзешчән сәнгатьтә катнашучылар халыкка үз талантларын күрсәтә, шунда ук уеннар оештырылган. Авыл көне үткәрү хәзер һәр җирлектә традициягә кереп бара. Шулпан авылында ул башкаларныкыннан нык аерыла. Сәбәбе нидә дисезме? Авыл көне биредә авыл уртасындагы паркта үтә. Шул авылның иң мөхтәрәм гаиләләренең берсе Әнвәр һәм Наилә Насыйбуллиннар гаиләсе төзегән аны. Ни генә юк биредә. Күл уртасына аккошлар очып төшкән, патшалар йөри торган каретага утырып карарга теләүчеләр чиратка тезелгән. Сөйләп бетереп булмас. Видеоларны карыйк. Халык өчен оештырылган бәйрәм бу. Әнә шушында мул итеп табыннар әзерләнгән, самавыр гөжләп кайнап тора. Халык рәхәтләнеп, кайнар чәйдән, кайнар кыймактан һәм инде камыр ризыкларыннан авыз итә ала. Биредә исә Әнвәр Насыйбуллин ясаган каретада халык рәхәтләнеп фотога төшә. Авыл менә шушы парк уртасында әзерләнгән, ясалган күлдә күл кырыенда дөресрәге таганнар куелган. Халык, балалар килеп рәхәтләнеп, анарда атына, рәхәтләнеп халык ял итә. Шунда балык тотарга мөмкин. Инде әлбәттә шушы паркның уртасында зур сәхнә куелган. Әлеге сәхнәдә шул ук авылның үзешчәннәре һәм районның сәнгатьтә катнашучылары зур концерт программасы әзерләгән. Шунда ук рәхәтләнеп олылар да, кешеләр дә төрле бәйрәм чараларында катнаша, уеннарда үз көчен сыный. Чын мәгънәсендә зур бәйрәм бүген Шулпанда. Инде аның оештыручылары шушы авылда гомер буе хуҗалыкта хезмәт куйган Әнвәр Насыйбуллин паркы бу. Һәм инде Әнвәр абыйда, Наилә ханымда һәм аларның уллары Илнур белән Ирек Насыйбуллиннар оештырган әлеге авыл бәйрәменнән халык бик канәгать. Үзләрен тыңлый әле авыл халкын. Молодец, Алланың рәхмәте яусын хезмәт куйган өчен. Бер үзе бит анарга бер нинди ярдәм итүче юк. Үз көче белән барында ясап, ниләрендә күрсәтте. Журналда рәсемнәр ясый, нәрсә ясара икән ди, киңәшеп алды. Авыл көне булганы бармы? Һәр елны була. Быел особенно бигрәк матур инде. Үткән елларда булай бүтәнчәрәк булган иде, быел бик әйбәт булды. Сезнең өчен менә өлкән кешегә менә шушындый паркларга килү рәхәттірме? Әйтергә дә юк инде. Бер кинәнеп барабыз, халык күреп кайтабыз. Әллә нигә бер чыгарга туры килә. Бигрәк кинәнеп киләбез инде. Бүтәнчә ял юк бит авыл кешесенә. Бу инде Алланың рәхмәте яусын Әнвәргә. Әнвәр Наиләгә, Әнвәргә, алар семьясына башлый. Семьялары белән тырышалар инде бөтенесе. Авыл көне авыл кешесе өчен инде әзрәк бергә очрашу, бер туганнар, дуслар, күрешмәгән кешеләр белән күрешәбез. Менә монда ни хәтле кешеләр белән күрештек. Бик әйбәт бәйрәм. Шул кадәр матур, халык җыелган. Ят авыллардан да килгәннәр, каян ишеткәннәрдер.
Şol kadar motor kengelli. Rahatlanıp geldik üz avlumuzda. Mani motorguna parak bitinde et puşkan sayın kelebez. Şatlanıp berебez, avılıp bitinde barıdır. Men kelgen kişi bulsam da hazır neçe yıllar 31 yıl mında şatlanıp üz avlum köpeginde, üz avlum köpek balalarım sında üstte. Kadir bunuklarım bilen meş kelebez. Bu bayram bizge ketip olgan bayram. Bütün halk bunda bala sağası kildi. Rahatlanıp buna söyleşeriz, kirişeriz. Nişiktir buna dostlar tababız. Bunda bir sirak bula bunda bayramlar. Buna şunun için biz aşıgıp nitip geldik tezerek. Parkka yürüysüz mü? Yürüyüz, bir rahatlanıp yürüyüz. Bunda kindizde gelip gitemeyin şulay iş başkanda buna şunda rahatlanıp bütün yaşlıklar neler maşında kaytıp gelebizdir. Barısı da rahatlanıp şunday. Beyram Gürli biz әлеге паркның хуҗасы Әнвәр ага Насибуллин белән әңгәмә кырдык. Әле бәйрәмдә дә паркта башкарасы эшләрне уйлап, тагын ниләр ясарга кирәклеген барлап йөри ул. Parkta işler kübeyim. Buna kadar 5 yıl işledim parkta. Pinçe çıkkaç. Buna yaksayım. Yani zil pirmen yok. Şunu yaksayısı kaldı tabi. Buna orada barsı yasa bitirdim bunda. Buna halı kübeyler şey. Barsı koytalar, kunaklar. Bizde parkta yayın kışı ezilmeyi. Artık da olmasın 1000 kişi buladı yılında. Şu kadar kişi ezildi. Kışında da tavuk kiler, kiravuladı kiler. Şimdi buna kadar Ulyanskı, Samar, Ulus'takileri kararga. Şimdi işittiğinde. İnternetten kararıyla bittiğinde. Buna kadar kazandan küpüşler kildi. Balık buna koyta rahmet ederler. Kişiye bir yuvanış gerek. Planlar kübelmeyin. Tabii. Sus neyirtinde var, Suas neyirtinde planlar var. Buna bulan yasap koydum ben bunu. Şunun bunu bütün halka ışadı. Хуҗабикә тормыш иптәше Найла ханым да шунда. Мул тавыннарны көйләү, бирегә килгән авылдашларын сыйлау белән мәшгуль. Beyram tamının başlap yürüyüşü üzümüz indi. Halden kelgen hatlı istelini bize de indi. Bizge yerden mitken, bizni anlap bizge yerden mitken kızlarımız da var. Medine Anderjanova, İnci, Ziyadinova, Allah bizge bir yerden mittiler indi. Bizni anlap. Zülfiye Anderjanova bizni podержать ettiğinde kızlarga, Zeynep, Nurlat'tan, Gülsire bilen Biktemli pirukla pişirip gelgenler şu istelge rahmet olsun. Bütün avul halkına yeterlik mi? Bütün avul halkına yeterlik ana sırrı balganlar kırmızı kebek istelyanın. Bütün kişinin aşağıtası kiyle, bütün kişi ağız içini de pulov pişirdik. Pulovnu da üzümün apa bilen enise pişirdiler. Şunday demle pişirgenler dil yutarlık. Varsa da ağız için bizden sadaka bulsun, isenlik dilesinler bizge. Ve bütün kişinin cırlatası kiyle, büyütesi kiyle. Авылдашларына бәйрәм ясау теләге уллары Илнур һәм Ирек Насибуллиннарныкы. Менә шулай. Насибуллиннар гаиләсе бергәләп үз хисапларына, үз куллары белән ясаган паркта авылдашларына бәйрәм оештырганнар. Ауыл кенедәтин Сабантуйда bu dostlar очрашу. Думайм алда yıllarda шул традиция китеп җибәрә, елда шул җыелып инде бергәләп. Бugün күп уеннар бара балалар арасында, ике возрастта футбол уеннары бара. Младший возраст и средний возраст. Аларга бүләкләр нитек, каждый инде туплар, ниләр шуның белән Алла теләсә балаларга. Бүләк ясадык. И китеп калабыз инде безнең Чулпан авылында спорт площадка ясарлар. Шуның белән тоже бик каты китәбез инде. Парк белән ачык, любой организация, любой имеет можно узгырага. Самое главное, чтобы возможно желание булсын. Бар бөтен әфәк киләнгән, беседкалар бар, ниләр бар, утарага була, нитәргә була. Музыка, провод, утлар бар, ниләр бар, бөтен әфә. Яшьләр киләме монда? Өйрәнешкә парлар киләме? Киләләр, киләләр. Менә яшьләр инде рәхәтләнеп утыралар менә. Аллага шөкер, бөтен ниләр менә. Бөтен никалык ниләр менә. Яшьләр тоже ниләр. Алапты, карыйлар. Баракта тоттырга кирәк, көз бурбый, табарга кирәк. Мусорын түгәргә, буярга, шу булай гына түгел инде. Атаным, атаным инде әтигә рәхмәт. Әти инкегә чыкты да, шулай итеп бик бояп, карап тора. Әтигә аллар. Мен үзем эшләп туры килеште. Булганда тырышам иде кайтарга тоже, булышарга. Әнигә әтигә зур рәхмәт инде. Менә шундый ни. Авыл сендә шундый менә парк мотор. Хәзер шәһәрдән кайталар, кунаклар, яшьләр кайталар менә утыралар. Тоже җыеп калдыралар аларны. Порядок чиста. Часык кешеләр дигәндәй. Рәхмәт. Бөтенесенә
Бәйрәмгә олысы кешесе күрше тирә-як авыллардан да килгәннәр. Чулпан авылында 290 йорт, шуларда 790 кеше яши. 220-се яшьләр. Быел 2 бала дөньяга килгән. Салада яшәүче олысы кешесе өчен парк яратып йөри торган ял урынына әйләнгән. Ошый бик матур дөнья шикелле беркачан шулай булмаган иде. Шундай матур пешергәннәр, бүләкләр әзерләгәннәр. Кулда көрәштердегез. Обязательно, Уеннарда катнашасызмы? Катнашабыз. Йырлыйбыз, әйтәм бит, мин йырлыйм иногда, монда концертларны куйдык. Үзегез шушы авылдан Рәмзә? Мин моннан Монда яшисез? яшибез, монда балалар школга йөри. Мы здесь прыгали на батутах, на качелях мы катались еще, на горке катались. Төрле уеннарда катнашып, шәкшәк бавырсактан, кайнар шәйләрдән авыз итеп, рәхәтләнеп ял иткән авыл халкы, бигрәк тә матур кызлары, Әнвәр абый Насыйбуллин ясаган менә шушы имән утыргычларга утырып соңыннан рәхәтләнеп ял итте. Хәзер инде бәйрәмдә катнашучыларда шушы бәйрәмгә дип махсус аталып кайткан авылдашларның, шулпанлыларның фикерен тыңлык әле бездә. Бәйрәм шадым икән үзләренә. Кызлар кәефләр ничек? Ой, кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Менә Кәкрәт авылыннан килдек, рәхәтләнеп. Күрдек тә шул имән истәлләрне, имән урындыкларны без әйтәбез, утырмыша китеп булмый моннан. Концертларны карадык, шәйләр эчтек, рәхәтләнеп тыңладык, уйнадык, ял иттек, рәхәтләндек. Безгә бик шат. Бик рәхмәтле без бу Чулпан халкына. Бик шат без беренче тапкыр бу оештырганнар. Рәхмәт барысына. Сез барыгыз да кая килдегез? Мәскәү, Казаннан кайттык, Куракка. Мәскәүдә кайттыгыз. Мәскәүдән Казаннан кайттык. Бу унутылмаслык тәэсирләр уяткандыр инде, әйме? Бик икенче елга да насыйп булсын, Алла кушсын, шулай кайтып бәйрәмнәрдә бергә мәшгуль. Балыкчы Бабайҗанда да фотога төштек. Менә бу тарантасларга да утырып төштек. Тәмле шәйләрне дә эчтек, керәшләрне дә карадык. Барысы бик шатбыз. Кызлар мондай парк бармы тагын? Юк, бу беренче күрүбез шундый паркны. Матур паркта. Авыл якларында үзебезнең Нурлат районы ягында беренче шундый паркны күрүбез. Бик тә шаттык, Кәкрәт авылыннан килдек. Мәскәүдән кайттык, племяннигыбызны армиягә озатырга. Шул сәбәпле авылда калдык, менә монда килергә насыйп булган. Бик шаттык. Менә Әнвәр белән Наилә минем классташым, бергә 9-нчы укыдык. Бик молодцылар, бик рәхмәт аларга, бик рәхмәтлебез. Бик шады, бик канәгать булдык. Бик канәгать булдык. Үзебез якта, үзебезнең туган яклардагы кешеләр бик әйбәт, шады. Классташларны очраттык, һавасы бик әйбәт, шәйләре бик тәмле. Бик довольны булдык. Җырладык, бедик. Үзебезнең күршеләр белән, авылдашлар белән җырлашып. Бик рәхмәтлебез. Сиртмәле кыюдан су алган кызның билләре нечкә була дип әйтә иде элеккеге әбиләр һәм бабайлар. Бу традиция инде күптән онытылды. Авылларда хәзер инде сиртмәле кыюлар юк. Кызлар да инде көянтә белән су ташымый. Әмма Әнвәр абый Насыйбуллин паркына килгәч, әлеге традиция кабат яңара. Биредә менә шушындый матур чәчәкле чиләкләрне дә һәм борынгыча эшләнгән нәкъ безнең бала чактагы кебек сиртмәле кыюны да күрергә була. Су алырга килегез. Кыюдан су алырга килүчеләр дә шактый булды ул көннән. Якташларыбыз хәзер инде Казан шәһәрендә яшәүче җырчы Рәфис Кәлимуллин үзенең төркеме белән халыкка бик матур концерт программасы белән чыгыш ясады. Фәүзия Кәлимуллина җырларын һәркем яратып тыңлады. Seni uylap yanam dikilmiş
Alkışlarınızla eşim gerekir. Çulpanova. Uyanmışsız. Kırık Kratovi. Kararız. Шундай ук спорт чаралары оештырылган иде. Хатын-кызлар кул көрәштерде, ир-атлар копчык белән сугышты. Районның танылган комбайнчыларында биредә очраттык. Әзрәк тәнне яздырып алдык, балачаклар искә төшеп китте әзрәк.
alıştı. Biraz indi solqılayta da başladı, əmməli xalıq taralarga oşıqmadı. Mine bir de kopşuk bile suvuşu oyunları bara. Eligine zurlar onu oynab ütse, hazır indi istafeti boğalarga tapşırıldı. Beyram sahnesinde futbolçularını da büleklediler. Hazırgisi vakıttan da konsert programısı var. Şolay spor çaralarında jingitçilerini de bülekliler. Biri de ise hatın kızlar kukreştire. Beyram devam ite. Şulpan halkı matur itip işli de yolda itebilir. Biz elige kukreştürüde de şulay yok indi kapçıklar bilen sıvışıda da şu oğulda tuğubisip hujalıkta hizmet kuyuşularını da hem indi Kürşet ile oğuldan kilişileri bilen de engeme kırdık. Eyde güzeli ağlar bulurtun ötük. Udarı katlamanı. Bir gazete geldi. Bize bir gazete geldi. Yok, beni de orta bilemedi. Şunun bile nazırak ne? Şulaydı baklanayın da o yılgan kişiyim Bu yıla son bir kere kısta kopçuk soktunuz. Elengen bu işe. Eleki mayıfkılarda falan elden yavurttu. Bu ayı sundu. Demek elekigi mayofkalar iske düştü mü bugün? İske düşürdük. Birden beni bu tasak yarayım mı? Yarı, eydeki zigitler. Hazır sıptırıp da düşürdük yavrum. Şimdi bir bu tarz yana. Usta oldu şurası yarayım mı? Yarayım mı usta? Hayır. Teşeyle şeşeğayları Kirkeli gellerini Kıyaş nurları Gülmelemden şırvat Mıngın aşağı Birli birli canı da Seyyuşa Gittin en iyisini Gittin
халык өчен бәйрәм бу авыл көне. Паркка теләгән һәркем килеп ял итә ала. Насыйбуллиннар гаиләсе моңа шат кына. Әлегә без сезнең белән саубуллашсак та, Чулпан авылында авыл көне төн яртысына кадәр дәвам итте. Матур концерт программасыннан соң авыл халкы рәхәтләнеп, күмәкләшеп биеде, күңел ачты, рәхәтләнеп ял итте. Менә шулай Чулпанда көрәшчеләр авылында матур иттереп, әнә шулай йылына, хәтта айына дип әйтергә була, 3 тапкыр спорт турнирлары, көрәш чаралары үткәрелсә дә, матур итеп, күңелле итеп, концерт программаларында уздыра беләләр. Авыл халкы ялда итә белә, эшли дә. Күңелле матур уйлары белән без Чулпан авылы белән хушлаштык, Әмма хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең белән түгел. Киләсе матур тапшыруларыбызны да без сезнең белән бергәләп әзерләрбез. Чөнки районыбызда әнә шушылай матур традицияләргә бай авылларыбыз шактый. Аларның һәрберсендә дә без булачакбыз. Шулай булгач, кабат сезнең белән очрашуларга насыйп булсын. Табигатьтә җәйләшә шагыйлары